Xeyirli kun. Biz Көміш қалам журналистика конкурсына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Біздің қонақларыбыз Гүлфиза Митхатқызы Мулланурова, Қазан технология һәм дизайн колледжі мұғалімі, конкурсны ұйыштырушы һәм шушы конкурста қатнашқан Айсылу Асылгіреева. Гүлфиза Митхатовна башта сөйлеп кетсеңіз еді, бұл конкурс қашаннан бері уздырыла башлады, аның мақсатлары нендей? Керәбез. Конкурсыбызны 3-нче ел үткәрдек быел, 2016 елдан башлап үткәрәбез. Бу конкурсның максаты татар телен өйрәнү буенча дәүләт программасын тормышка ашыру максатыннан үткәрелә. Без инде уку йортларында, күллиятләрдә барыбызда ничектә булса татар телен өйрәнү генә түгел, балаларны тормышка да яраклаштырырга тырышабыз. Ни өчен дигәндә, алар һөнәрләрен алган вакытта тормышта үз урыннарын таба белергә тиешләр. Менә быелгы конкурсыбызны аларның эшче һөнәрләренә багышладык. Һәрбер бала беренче турда эшче һөнәрләренә багышланган әсәр язып килергә тиеш иде. Без аны берничә юнәлештә үткәрәбез. Укучылар иң яхшы очерк яза, иң яхшы интервью, иң яхшы репортаж һәм иң яхшы шигырь язу буенча керешәләр. Конкурс беренче елда безнең конкурста катнашты 30 уку йорты. Һәрбер уку йортыннан берәр генә уку йорты укучы чакыра идек. Беренче елны 2-шәр кеше килделәр. Үткәрү вакыты бик озакка сузылды һәм быел без аны һәрбер уку йортыннан берәр кешегә калдырдык. Бер кеше нинди дә булса юнәлешен сайлый һәм шул юнәлеш буенча әзерләнеп киләләр. Икенче елны азрак булдылар, 24 уку йорты иде, быел 35 уку йорты катнашты. Быел гомумән татар теленнән конкурслар бик каты күп. Декабрь аенда гына атна сайын бер республика конкурсы булды. Шулай булуга карамастан, менә безнең конкурсыбызга 35 уку йорты килде һәм мин моны бик яхшы нәтиҗә дип саныйм. Димәк, укучыларның татар журналистикасы белән, шигърияте белән кызыксынулары артканнан арта дип әйтергә кирәк. Бу сезнең бит профиль юнәлеш түгел, менә шулай да менә сез әйтсәгез иде, глобаль максатыгызны. Үзегез аламдыгызмы, сез монда берәр сәнең киңәше булдымы бу? Бу хыял иде инде ул минем. Мин үзем 45-нче ел эшлим татар теле әдәбияты укытучысы булып. Гел уемда йөртә идем, ничектә менә шундый шигырьләр яза торган, хикәяләр яза торган балаларны дөньяга чыгарасы иде, юл күрсәтәсе иде. Ни өчен дигәндә, Казан технология дизайн көллияте булуга карамастан, ел сайын безнең нинди дә булса укучыбыз Пет университетка менә именно безнең юнәлешен сайлап укырга керә. Быел менә минем Лейсан Шайбакова дигән кызым татар теле бүлеген укып бетерә. Безнең көллиятебездә ул модельер дизайнер булырга укый. Һәм шул ук вакытта менә шушы юлны да алып бара. Димәк, без шушы һөнәри юнәлештәге балалар арасында да күңелләренә татар журналистикасына, әдәбиятына мәхәббәт тәрбияле алабыз дигән сүз һәм аны үстерергә кирәк дип таныйм мин. Конкурста җиңүчеләр арасында журналист булып киткәннәр бармы? Әлегә журналист булып киткәннәр юк, ләкин булырлар дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, менә быел инде Лейсан Шайбакова Исәнсау университетны бетерсә, бәлки берәр мәктәптә эшләп китәр, үзебезнең көллияткә килергә әле бүленеп укыту мөмкинчелеге юк, кызганычка каршы. Татарларны һәм русларны бер группада укытабыз. Мин уйлыйм, бик көчле укучылар бар. Хәзер мен сезгә әйтеп китим әле. Инде безнең жюри членнары аларны кочаклап рәхмәтләрен әйттеләр. Мәсәлән, бик кызыклы җегет, хәзер әйтәм, Низамиев Инсаф.
Әлмәт политехнический күлі техникумынан келген. Бұл малай 2-нче ел катнаша, инде 1 ел килде шигырьләр язып, 1 ел килде репортажлар язып. Беләсезме, ул үзен төрле яклап шул хәтлек булган иттереп күрсәтә, әле нинди генә конкурсларда катнашмаган, татар теле буенча, гомумән менә бөтен кулынан килмәгән эше юк шул җегетнең. Гомумән конкурста катнашкан 35 баланың 35-е дә шул хәтлек теге безнең җәүһәрләребез дип әйтергә кирәк инде. Менә үзебезнең күллияттә укыган Айсылу да шундый җәүһәрләребезнең берсе, шигырьләр язып, Башкортстаннан килгән кыз бу, шигырьләрен язып, менә минең беренче дәресем тәрбия дәресе укыта башлагачта 1 сентябрьдә үткәрем. Һәр группада тәрбия дәресе. Һәммәсенең нинди кызыксынулары бар, кайсы юнәлештә аларны алып була, кемдер җырлый, кемдер шигырь яза, кемдер хикәяләр яза. Шуларны җыеп, барлап, менә шулар арасыннан бер кешене сайлап аласың инде. Һәм башка уку йортларда шулай эшли дип уйлыйм. Беренче өлешендә конкурсның Волскиска багышланган әсәр язырга тиешләр иде. Бу бик гади мәсьәлә түгел. Ни өчен дигәндә, эшче һөнәрләрне ничектер матур итеп шулай дөнья күләм дәрәҗәгә күтәреп чыгарга кирәк бит инде. Шуңа күрә менә бу беренче турны үткән балалар икенче турга да керәләр. Икенче турда инде аларга гомумән 45 минут вакыт бирәбез. Шул 45 минут эчендә бирелгән 3 темага алар үзләре әзерләнеп килгән юнәлеш буенча нәрсәдер булса язып чыгалар. Шуннан соң дәрәҗәле жюри аларны карап, укып, укытып, тыңлап карап, урыннар билгели. Рәхмәт. Хәзер Айсылуга сөз бирик. Айсылу, үзегез белән таныштырып китсәгез иде, сез кайда укыйсыз, кайсы уку йортында, ни сәбәпле бу конкурста катнаштыгыз? Исәнмесез, минем исемем Асылгәрәева Айсылу була. Башкортстанның Бишбүләк районы Айыт авылында туып үстем. Бәләкәй чактан ук минем дизайнер булырга теләгем бар иде. Һәм мин Казанга килеп дизайнер булырга теләдем. Һәм Гөлфизә Мидхәт кызы минем иҗатымны күреп сокланды да, менә син төрле конкурсларда катнашырга тиеш дип миңа әйтте. Һәм мин бу журналистлар конкурсында 2нче урын яуладым. Мин анда Гөлназ Сагирова исемле кыз турында шигырь яздым. Журналистик мәкаләләр бар идеме, тәкъдим ителгән сезнең? Менә бу минем дипломым, 2нче урын яулаган. Һәм менә минем папкам, монда минем төрле шигырьләрем. Төрле гәзит журналларда, төрле елларда басылып чыккан бик күп әсәрләре, монда Айсылуныкы, грамоталар, мактау кәгазьләре. Һәм ул Башкортстанда байтак кына конкурсларда катнашкан, аның әсәрләре бик күп кенә Башкортстанда чыккан гәзит журналларда урын алган. Шуңа күрә мин уйлыйм, Айсылу модельер дизайнер булу белән бергә, мөгаен әле менә шу журналистика юнәлешенә канат бирде дип уйлыйм. Кеше 2 канатлы булса, югарырак үсә. Рәхмәт. Журналистларның сораулары бармы? Кемнәрнең сораулары бар? Рәхмәт итегез. Исәнмесез, минем исемем Лейсан, интернет-издание Казан Фест. Менә мин бик аңлап бетермәдем, конкурс ничегрәк уза. Менә сез беренче, икенче этап дип сөйләп уздыгыз. Алар заочныймы, очныймы, менә яңадан шундый подробныйрак итеп сөйләсәгез иде. Беренче этапка бөтен уку йортлары заявка җибәрәләр. Алар үзләренең булган әсәрләрне электрон вариантта җибәрәләр. Нинди әсәр белән килергә тиешләр, без аларны карыйбыз, күрәбез. Моңа хәтлек әле ул беренче этапка җибәргән, беренче конкурска җибәргән әйберләрне жюри членнары укымады. Мин үзем укып, үзебезнең күллияттәге татар телен белгән кешеләр белән киңәшләшеп аларны үткәрдек конкурска.
Шуңа күрә беренче этапка киләсе елга менә уйлап торабыз инде жюри членнарыбызның шундый теге дәрәҗәле жюри членнары дип әйтим инде. Кашапова Сөембикә Кыям кызы, журналист, Татарстанның атказанган мәдәният эшлеклесе. Галиева Расима Муллаян кызы, Казан федерал университетының журналистика кафедрасы доценты. Гибадуллина Наиля Низами кызы, Булгар радиосы журналисты. Нәбира Гимаддинова, татар язучысы, күп премиялар лауреаты. Шәмсия Җиһангирова, шулай ук шагыйрә, бик күп премиялар лауреаты. Җамалдинова Фирүзә Ислам кызлары булды быел. Һәм алар безгә менә шундый киңәш бирделәр. Инде конкурска беренче этапка җибәргән әйберне без аларга электрон почтага җибәрәбез, алар укыйлар һәм сайлап алачаклар. Икенче этапта инде аларга азрак җиңелрәк тема бирелә. Мәсәлән, быелгы тема туган ягым бәхет бишегем, киләчәккә хатлар һәм бәхеткә юл. Бәхеткә юлны алар үзләренең һөнәрләренә бәйләбрәк яздылар. Минемчә ул бик дөрес. Гомумән бу конкурсны хәзер безнең Мәгариф министрлыгы хуплап алды. Быел алар безгә үткәрер өчен акчада бөлеп бирделәр. Шуңа күрә без быелгы конкурсантларыбызны дипломнар белән генә түгел, менә акчалата да бүләкли алдык. Беренче урынга 3000, икенче урынга 2000, өченче урынга 1000 акча лата бүләк алдылар. Бу аларга нинди дә булса ярдәм булыр инде, бәлки киләчәктә. Гомумән безнең Мәгариф министрлыгы татар теленә бик игътибар бирә дип әйтергә кирәк хәзер. Шулай булмаса бу хәтле күп конкурслар булмас иде, оештырырга ярдәм итмәсләр иде. Һәм безнең директорыбыз Яруллин Илдар Махмутович килгәч менә 3нче ел инде ул бездә эшли, Аллага шөкер. Беләсезме, яңа сулыш алдык дип әйтимме соң инде. Ни өчен дигәндә мин бу конкурсны күптән үткәрәсем килә иде. Менә Илдар Махмутович белән бүлешкәч, үземнең теләкләремне әйткәч, ул хуплап алды һәм ярдәм итә башлады бөтен эшебездә. Гомумән конкурсныкы мәгънәсе шунда, менә итекче булырга, тегүче булырга, эксперт булырга килгән балалар, аларның йөрәкләрендә нинди дә булса менә шу күңелләрендә шигърият орлыклары, иҗат орлыклары ята. Һәм аны сүндермичә дәвам итү безнең мөгаен бурычыбыздыр дип саныйм. Дөрес аңладыммы? Икенче этапта шулай заочнырак үтәмәлле? Икенче этап заочно үтми. Икенче этапта менә беренче этапка алып китергән әйберләрен сәхнәгә басып, матур итеп презентациялар белән укып ирештерәләр. Бөтен 35 уку йорты бергә утырып без аны тыңладык жюри членнары белән. Икенче этапта без аларга 45 минут вакыт бирәбез, 3 тема бирәбез һәм 45 минут эчендә 3 темага алар нәрсәдә булса язып чыгалар. Һәм буларны яңадан укып, ишетеп, бәяләр куялар. Быел бу конкурс уздымы инде? Быел 12 декабрьдә узды. Аллага шөкер, бик күңелле узды. Конкурсантларыбыз бик канәгать калганнардыр дип уйлыйм. Фотолар карап утырабыз, менә теге костюмнардан ниндидер чагышлар ясыйлар. Бу шул үз әсәрен укыган чаклармы инде? Костюмнардан беләсезме? Иң беренче бит кешене исендә нәрсә кала? Ничек каршы аласыз да, ничек узатасыз? Без каршы алдык. Без бит инде күллият технология дизайн күллияте. Иң беренче баскычларыбызга тезеп матур итеп куйдык милли киемнәрдән булган үзебезнең модельләребезне. Шуннан соң бик матур итеп татар кызы конкурсының финалисты булган Эльвина җырлады. Дус дигән җырны һәм дуслык коллекциясен күрсәттек. Дуслык коллекциясе ул мехтан эшләнгән 4 коллекция булды. Шул коллекциялар аларның матур итеп ул җырлаган чакта чыгалар һәм иң ахырда менә милли киемнәр, бу киемнәрне без тегәбез. Тегәбез һәм шушы милли киемнәр белән мөгаен әле конкурсларга да барыбыз дип уйлыйм, чөнки икенче яртыеллыкта Татарстанның 100 еллыгы була һәм мин уйлап куйдым иде, әйдәгез әлмәйтәм, күбрәк милли киемнәр тегик һәм үзебезнең милли үзенчәлекләребезне күрсәтик. Килгән кунакларны без менә шулай каршы алдык, җырлап, матур иттереп шигырьләр сөйләп һәм узатканда да шул ук матур көйләр, җырлар белән узатып калдык. Рәхмәт.
Они үшін бұл бәйге журналистикаға негізленіп ішленген деп айтайын. Мен журналистика сөзі мені как-то смущает. Көбірек бұл әдеби бәйге түгіл мекенсің. Білесізме, журналистика ол балаларына көбірек жәліп етті. Не үшін дегенде әдеби конкурс деп айтсақ, шиғыр yazған, өз ішіндегіне қойнаған балаларда бек көп. Біздің журналистика болғаш, мында енді олар конкурсқа келген балаларының әйбірлері, әсерлері матбуғатта шығарға тиіш, мұға қатлы көк. Хәм біздің конкурстан соң міне Қозан ұтлары да айтты, енді шиғырларыңызын топлап алып келерсіз, әсерлерін топлап алып келерсіз, бек қызықлы әйбірлер бар деп. Олар міне шушы юнәліште үсерге тілеушілер. Әдәбиятны сөйшілер, татар тілін, әдәбиятын сөйшілер. Алар университетларға оқырға керелер, білімлерін үстірелер. Менің де ел сайын кере тұрған оқушыларым бар. Башқа оқу йортларында да ол давам ете. Шул мақсаттан шығып, біз татар журналистикасын көбірек олға етәсі келейінді. Үзі-бізше. Рахмет. Сират Азам. Исәмісіз, исемім Марат бола, Татар информнан. Гүлфиза Митхатовна сізге шуны сұрау бар еді. Біздің бетіне журналистлар арасында алтын қалам деген бәйгі бар. Нишап сіздің бұл бәйгіңіз көміш қалам деп аталды? Міне шушы көміш қаламнан өскен балалар бір қашан Алла берсе алтын қаламға да барып жетерлер деген ой білен. Біз әлі алтын қалам дәрежесіне жетерге ертерек деп ойладық. Тағын бір сұрау бар, андары сіз бетінде күллиетті татар тілі оқытушы болып ішесіз. Міне бұл күллиетті оқушыларының татар тілі һәм әдебиет бойынша білім дәрежелері нендерек? Язмаларынан, шекаларынан сіз бәйелер едіңіз? Татар тілі бойынша, әдебиеті бойынша білім дәрежелері түрліше. Қызғанышқа қаршы, міне мен енді 15 yıllap türkümlerge bölmüşegine okutam. Kileler bizge tatar tilini yaxşı bilgen balalar. Kileler bütünüy okumagan balalar. Hem şuna göre programını da şul hatlikti katlaulu tüzürge turu kile. Mine şul bir de bilmegen balalar bilen deşlerge kerek deriste. Yaxşı okuyanlar bilen de. Hem hazırki vakitte mine tatar tilini soylap algan vakitte, tatar tilini edebiyatını soylap algan vakitte ol bigrek de zor ihtibar soruy. Min bu yılғы оқу yılında şulay işim devam ettim. Lakin Mınsı indi benim bir kişkinegine tecrübe indi, yana bir yöneliştir özüm için, başkalar için belki yol vardır indi. Tulay turakta yaşayışı, şit yerlerden kelgen, tatar tilini bir kaşında okumagan studentlar bilen kişkinegine bir tügerek iştirip jiberdim. Bunun məğnəsi şunda, tatar, Rus hem İngiliz tilinde öğrenəbiz. Benim özümden bir jetmegen yerim var, İngiliz tilini bilmeyim. Balalarga aytdım, balalarım aytdım. Siz tatar tilini bilirge tileseniz, men sizni tatarcha söyleşirge öğrettim. Siz aytdım, mena buluşursiz, azrak İngiliz tilinde okurga, söyleşirge. Kitapta var şunday yok, şol programma bilen mene kişkide oturup öğrenip oturabız indi. Men İngiliz tilinin azrak öğrenen balalar tatar tilini öğreneler. Eğer de indi bu tecrübe yaxşılığına kelip çıksa, belki kilesi okuyulana külliyette de nersedir işlerge kirek bularını kılabırak, jintiklebirak. Ne üçün degende tatar tili derecesindegine öğrenu büyük dürüst değil hazırki zamanda. Hazırki zamanda köp tiller bilirge kirek. Eğer de biz ana mesela tatar tilin, Rus tili bilegine tugul, İngiliz tili bilen de beylep olsak, kızıksınışlar neşiktir köbürek dip eytimizsin indi. Mena özümni okuturga tilewşi 50 student bar hazır. Şu katlık seni bereyim indi. Mena aytam hazır başta mena bu tügerekni yırıp çıgayım. Ondan soň sizin bilen söyleşiriz. Siz öğretirsiz meni İngilizcege. Hem sizin tatarça öğretem. Mınsa indi gımmen tügerek derslerge katnaşmıyor. Vakit bulgaç kişkide oturabız da uçuruşabız indi. Otnaga 2 qavat uçuruşabız. Oxırı eğer de men azrak İngilizce söylersem, onlar eybetkine tatarça söyleşip çıkıp gitseler, benim için bu eybet bolar idi. Rahmet. Sorularınız. Mene sizden şunu sorayım ki yani mada şunda şulayrak soru berdiler. Mene mesela bu edebiga köbürek şagan debeyim. Mene jurnalistik yağından qaraganda sizning
жюридамы, бәлки, менә сез кемнәрдер атап киттегез бит, кем консультациялар бирә сезгә? Журналистик әсәр ул бит инде әдәби әсәрдән аерылып тора, журналистик язма. Әйе. Мин үзем гомумән күпме эшләсәм, ничә еллар эшләсәм дә әкрен генә матбугатка мәкаләләр язып килгән кеше, шәһри Казанда, ватаным Татарстанда яза торган идем. Шуңа күрә журналистлар белән мин танышмын инде, бик күп кешеләр белән. Алар миңа киңәшләр бирде. Соңгы вакытларда Сөембикә Кәшәпова белән бик киңәшләштек. Рәсимә Галиева белән бит университеттан. Әйе, алар безгә киңәш бирәләр. Менә Набира Гыймаддинова бик җентекләп безнең конкурска кушылды быел. Һәм Шәмсия Җиһангирова бик күп конкурсларны караган, үткәргән кеше. Без алар белән конкурсны югарырак дәрәҗәгә күтәрбез дип өметләнәм. Егетләр күбрәк идеме, кызлармы? Егетләр күбрәк түгел иде. Шулай да җиңүчеләребез арасында егетләр булды. Чөнки әгәр инде егет кеше кулына каләм алып аны тибрәтә икән, димәк ул чын-чынлап булдыра дигән сүз. Кызлар алар барысы да күңелләре белән шигырь яза, хикәя яза. Без хыялыйрак кешеләр бит инде хатын-кызлар. Егетләрнең күңелендә менә шундый орлыклар ята икән, аларны үстерергә бик кирәк. Бәлки без аларга әле килеп җитмибездер барысына да. Соннар белән әйтә аласызмы, ничә кыз мәсәлән катнашты, ничә егет катнашты? Һәм җиңүчеләр арасында кемнәр? Хәзер җиңүчеләр арасыннан интервью буенча менә беренче урынны Алиса Шафигуллина алды, икенче урында Әлфис, димәк, бер урында егет кеше, репортажда шулай ук Низамиев Инсаф, икенче җегетебез име? Өченчесендә, конечно, җегетләребез булмады. Иң яхшы шигырьдә Эмиль дигән җегетебез Казан авиацион технический колледждан килде, бик матур итеп чыгыш ясап, 3нче урында алды. Димәк, без һәрбер үзебезнең номинациядә егетләрне таба алганбыз. Барлыгы ничә кеше катнашучылар арасында әйтә алмассызмы икән? Ничә егет, ничә кыз дип әйтә алмыйм. Ничә кыз дип санамадым, дөресен генә әйткәндә, оңа вакыт та булмады инде. Чөнки бу конкурсны без үткәрәбез ничек? Директор, зам директоры, аның методистлары инде булышалар һәм үзем. Но ничек кенә булса да, аның күп өлеше шул бердән-бер татар теле укытучысына эләгә бит инде. Шуңа күрә мин аларны санап өлгермәдем. Җегетләребез бар иде. Айсулу, әйтеп китсәгез иде, менә бу конкурс сезгә нәрсә бирде? Сез бит инде моңа кадәр дә катнашкансыз, ничек бәяләр идегез менә? Бу конкурс миңа бик ошады. Миңа күп файда китерде дисәм дә була инде, чөнки мондый зур конкурсларда катнашканым юк иде. Бу конкурс миңа бик ошады. Киләчәктә профессияны журналистика, иҗат белән бәйләргә уйлыйсызмы, әллә белгечлек буенчамы? Күбрәк мин белгечлек буенча китермен дип уйлыйм. Ни сәбәпле? Әйтә аласызмы, нигә белгечлек күбрәк ошыймы? Шул ук вакытта сез бит иҗат белән дә шөгыльләнәсез. Кыйынмы әйтергә? Әлегә сайламадыгыз, әйме? Әлегә сайламадым. Киләчәктә тагын нинди дә булса конкурсларда бәлки катнашырга ниятегез бардыр, фикерегез? Әйе, киләчәктә дә төрле конкурсларда җиңүлекләр җиңергә Ходай насыйп итсә ярар иде. Ул үзенең язган шигырьләре белән беренче курслар арасында үткәрелгән конкурста катнашты быел шигырен сөйләп. Ул кеше гомумән үзенең шигырьләрен сөйләргә ярата, үз иҗатын. Мин уйлыйм, гомумән бер генә шагыйрьгә дә, бер генә язучыга да матур итеп күлмәкне кисеп, тегеп, модельләштереп кию кымычы оламас. Киләчәктә мин Айсулуны күрәм, бик матур итеп үзе теккән дизайнер киемнәрендә һәм шул вакытта чыгып, телевидениелардан, радиолардан матур итеп үзенең шигырьләрен укый торган һәм үзенең артыннан кемнәрдер ияртә торган кыз итеп күрәм мин мәсәлән. Бәлки сөйләп китерсез безгә дә? Безнең Гөлназ, 14 яшьлек Гөлназ көтмәгәндә
юлда хәлакәткә очрый. Ул көннәрне искә төшергәндә кызның күңеле әле дә сыкрый. Ауыр тән җәрәхәтләре, хастаханә, ак халатлы табиблар, исән калмас, өмет юк дип көрсенә хәтта алар. Бу хәлләргә хәтсез еллар үтә, Гөлназ инде үсеп буй җитә. Ничек яши бүген? Шөкер итә. Тәңрисенә рәхмәт әйтә. Язмышның әши җилләре кызны көндә сыный, ләкин сындырмый. Тормыш юлларыннан Гөлназ башын горур күтәреп атлый. Исеме дә аның бик килешле. Үзе гөл ул, үзе гүя яз, йөзләреннән китми елмаюы, күзләреннән аның тама наз. Куллары алтын безнең Гөлназның, матур күлмәк блузалар тегә. Борынгыча тип-тигез итеп ул сәйләннәрдән калфаклар чигә. Бик күпләргә үрнәк булырлык ул, үзе кыю, үзе сөйкемле. Әле күптән түгел бер бәйгедә Гөлназ булды алтын медальле. Синең кебекләр бу җирдә күбрәк булсын иде ул, Гөлназ. Әйдә, чәч син дөньяга изгелек. Әйдә, чәч син дөньяга тик наз. Бу Гөлназ исемне безнең Облимпикста региональный чемпионатта беренче урын алган кыз турында Мәскәүгә барып Татарстан данында яклап кайтты. Менә шундый авыр хәлләренә карамастан шундый күңелле, чиста күңелле кыз инде. Әле күптән түгел генә Тояну ноктасында чыгыш ясап килде безнең Гөлназ. Менә шу кызыбыз турында язды инде ул шигырьне. Тиз арада гына язып алды инде. Митем шундыйрак темага язмасын микән? Менә күңеленә керде, язды инде. Рәхмәт, һәм сездән сорыйсы килгән иде инде бүгенге татар журналистика турында фикерләрегезне, сезнең бәлки әйтәсе килгән сүзләрегез бардыр, ничек бәяләр идегез, нәрсә сезгә ошый, нәрсәне тәнкыйтьләр идегез бәлки? Беләсме, татар журналистикасын тәнкыйтьләр дәрәҗәдә түгел мин. Укытучы буларак бик күп мәкаләләрне укыйм, бик күп нәрсәләргә игътибар итәм. Шул ук вакытта балаларны да, студентларны да шул юнәлештә тәрбияләргә тырышам. Чөнки кулыңда булган китапны укыдып кына балаларны беркайчан балаларда кызыксыну уятып булмый. Алар, мәсәлән, минем дәресләремдә bütün gazetlerini tutup karıga tiyişler, koysasıdır gümürüne birinci kıbat tutup karı, şul gazetini okup, soylap alıp, birer statyanı tercümeleştirge, söyleyip көрсетseler, jurnallarını bizim külliyetimizde Allah'a şükür, Kazantılar jurnalını yazdıralar benim kabinetim için, Simbike jurnalın, Vatanım Tatarstan gazetasını oldurabız, Meğarib jurnalını oldurabız, hem ben bulanın varsında özümün okuşlarımızga təqdim etem. Süyüne təqdim etem, çünkü onlar ana күргә белергә тиешләр. Һәм мөгаен менә шунда эшләгән bütün журналистларга, bütün язучыларга, шагыйрьләргә мин бик рәхмәтлемен. Дөньяның нинди теге кырыс җилләре булуына карамастан, алар менә үз эшләрен дәвам итәләр. Телевидениегә барсак та менә без ТНВда еш кына чыгыш ясыйбыз. Әле менә безнең соңгы араларда Külliyet güzeli konkursunu күрсәттеләр 11 декабрьдә. Беләсме, bütün milletler orasında тигезлек тутарга кирәк, толерантлык дип әйтәбез инде. Аны булдырыр өчен, мәсәлән, мин татар кызы конкурсына үткәрә алмыйм. Минем конкурсларымда татар да, чуаш та, рус та бөтенесе катнашалар. Һәм шунлык белән мөгаен миндә татар телен өйрәнү, татар журналистикасына аларны җәлеп итү җиңелрәктер дә. Çünkü şiirlerden kilgen bağlar da şiir yazarlar. Lakin onlarını men tez gene Gülnaz derecesine ko'tarib konkursga kiritib olmayman. Onlar bileşlerge kerak. Vaqtimiz bigez tatar tilin 39 saat öğrenemiz yılına.
Білесің, ол бик әз. Ол даже 70 сағатта түгел. Элеке 70 сағат еді, 78 сағат. Біз онда 2 семестр ішлейдік. Қазір мәне бұл ярты семестр ішінде бірінші курсқа келген 250 боланың әммәсін қапшап қарап, кімнің нәрсеге сәләтлі екенін біліп, өзінің яңына топлап алу біздің бұрыш. Мен енді 15-ші ел күлиеті бізде Дастан ижады клуб ұйыштырған едім. Мәне шул клубта мен аларны жәліп етем соңынан. Кімнәрдер білен концерт қоябыз, кімнәр білен шиғыриет кешесі өткерәбіз. Менә Нәбира Ғибаддинова алып келген китапларның бірсі де қалмады. Хатта меңа деген китапымды алып кеткендер сатып. Олар бик яраталар китапларын да, журналларын да. Чөнки бу безнең кулланма әйберләребез бит инде. Тере журналистлар күрү, тере шагыйрьләр күрү конкурска килеп балаларга шул хәтлек көч бирә, шул хәтлек дәрт бирә. Олар менә шуннан соң канатланып китәләр. Шушы конкурста катнашкан кеше 2нче кабатта, 3нче кабатта килергә тели. Ләкин кызганычка каршы мөгаен бер катнашкан кешене 2нче катнаштырмай башларбыз инде. Ни өчен дигәндә, әйе, алар тәҗрибәле булалар, ләкин безгә бит яңадан-яңа кешеләрне күрәсе килә, ашасы килә. Һәрбер язган бала үз җирлегендә яза, Әлмәттәме, Чаллыдамы, аларның үз газет журналлары бар. Һәрбер кемнең үзенең иҗат чыганагын күрсәтү мөмкинчелеге була дип саныйм. Шуңа күрә татар журналистикасы менә сез безне шунда чакырып китергәнегез өчен, игътибар иткәнегез өчен мин шиксез рәхмәтле. Шиксез рәхмәтем минем Мәгариф министрлыгына, бәлки алар тагын да күбрәк игътибар итерләр безгә Алла буерса, һәм үзебезнең директорыбыз Илдар Мәхмүтович менә шулай җайлыгын әйттереп безне алга алып барса, уңышлар булыр дип уйлыйм. Сіз бүтән милләтләр арасында татар телле конкурста катнашучылар бар дигез, дөрес аңладыммы? Әйе. Кем әйтә аласызмы, кайсы милләт? Федорова, хәзер әйтәм, безнең бу юлы килде, кыз, әле ул урында алды. Мин башта гаҗәпләнеп, бу инде урыс кызы килде инде монда дип. Хәзер әйтәм. Хәзер. Әтием татар, әнием урыс диде, сөйләп китте инде, шунда бик матур иттереп. Изләп табалым тиз генә менә. Вот, менә, гафу итегез. Федорова Алиса Олеговна, Лаеш техник-экономик техникумнан килде. Татарча сөйләп, бик матур сөйләшә. Катнаш гаилә булып чыга иде. Без аны заявкасына караганда урыс кызы килде дип Кереде кагасы булган идек, аннан соң карадык та әйтәм. Моның берәр сәбәбе бардыр. Шуңа күрә әгәр урыс кызлары яза икән татарча, чуашлар, марилар яза ала икән, ул бик зур мәртәбә булыр иде. Ни өчен дигәндә, менә утмут кызлары татар телен бик өйрәнеп алалар, өйрәнеп китәләр, чуашлар да бик аңлыйлар. Алар арасында шул дәрәҗәгә җиткән кешеләр булса, без аларны кабул итәчәкбез. Бу минем дип әйтим инде, киләчәккә шундай бер уен бар. Бу беренчесе дип аңлыйм. Бу беренчесе, бу беренче карлыгач менә шулай килгән күңелле безгә игътибар иткән. Татарча чын-чынлап яхшы итеп сөйләшеп, укып чыгып киткән балалар бар. Аларны кайчакта татар балаларынан яхшы сөйләшкәненә карап шаккатып та утырасың. Ләкин татар телен бөтен башка телләрдә теләп өйрәнми. Шуңа күрә алар теләп өйрәнсен өчен менә шундый чаралар бик күп кирәк. Һәм аларны нәтиҗәле иттереп үткәрү кирәк. Тагын сорауларыгыз бармы? Бер генә сорау, яңалык өчен быел әбәйгә узды бит инде, аның җиңүчесе кем булып чыкты? Аблемипекс. Бәйгенең җиңүчесе кем? Бәйгенең җиңүчесе. Интервью буенча Гарифуллина Алиса Шафигуловна булды, Казан төзелеше күллиятеннән. Репортаж буенча Гайнетдинова Индира Фәннур кызы Чаллы педагогик күллиятеннән килде. Иң яхшы очерк Сиддикова Ләйсән Айрат кызы Мамадыш политехника күллиятеннән һәм иң яхшы шигырьне Фарахова Алсу Хамисовна сөйләде. Ул Минзәлә
pedagogika külliyetinden. Pedagogika külliyetleri için bu konkurs mügayen joylaraqtır da. Çünkü onlar tatar tilin köbürek uqırga mümkinler, şul bəxtləri var indi alarının. Gümmen konkurs bıyıl uzaqraq suzuldu. 4-ke bitirge tiyiş edik, 5-nji ortalarga gına bitti ol. Şulay da bir kimde toralmadı, bir kimde ükke bildirmişe, oxirga xatlik tüzep, yaraqlardan kilülerine qaramasdan qarap gittiler indi. Bik zor rahmet mene olarını əzirlep alıp kelgen uqtuşularga, bik zor rahmet ol uquşularga şul derecege üsep, mene şu konkurska kilüler için min gümmen suqlanıp buturamalarga. Soraullarınız olmasa tügelliyiz. Özünüzün aytası sözleriniz kalmadı mı? Keleşekte min şulay uq şiirler yazını devam etirmen dep oylayım. Hem kalgan katnaşuşularga da üzerinin şiir yazıların tamam devam etseler bik eybet bulur idi. Oңышlar тілейбіз sizge. Рахмет sizge. Рахмет. Kötüp qalabız ilhamlı studentlarını kilesi oku yılınдағы konkursta da. Sizge bek zor rahmet çakırganığı için. Bek zor rahmet. Давайте. Меня будете